Буа театрының легендар актрисасы, СССРның халық артисткасы Әминә Шәрәфетдинова янына килдем. Түбән Наратбаш авылына. Менә мин Буа районында. Әминә, сине бөтен акчарлак укучылар шундый ярата, хатлар язалар. Сине турда интервьюны көтәләр. Һәм менә син бер спектакльдә үзең уйнала. Үзең уйнап булмас инде ул. Менә Общага дигән спектакльдә минем яратып җырлый торган үземнең җырым бар. Бәлки шуны җырлармын. Әйдә. Аны Сургутлардан, спектакльдән башка шалтыратып сорадылар, Тюменнардан, Астраханнан сорадылар шалтыратып, шул җырыңны яздыр әле дип. Аннан соң инде интернет китте инде. Әйдә, Әминә. Сиңа үзелеп хаталар яздым, йөрәк хисләремә түз алмый. Ayrılışığa küpten bulsa da Yeşillik yıllarımız olsa da Künillerim sinden biz almay Ayrılışığa küpten bulsa da Yeşillik yıllarımız olsa da Günlerim sinden biz almay. Ура! Молодец! Әминә, артист булуыңа үкенмисеңме, җаным? Көнгә 1000 тапкыр әлхәмдулиллаһ шөкр итәм. Ходай Тәгалә мине ылгайган киремдә шушындый зур дәрәҗәләргә үстергән өчен, артист ясаган өчен. Син бик каты килештереп, матур итеп уйныйсың, бөтен халык сине ярата. Шундый итеп уйнар өчен нинди йөрәкле булырга кирәк? Безне дә өйрәтәле. Безне дә өйрәтәле, бәлки бездә Алла биргән, минеке кебек йөрәкле булырга кирәк. Шулаймы? Менә Рафаил ирең теге бүлмәдә генә көннәшмиме? Юк. Гомерендә дә көннәшми. Анда бит театрда син кычаклашырга да мөмкинсең рольдә. Шулай бит инде. Иттереп үбеп алырга мөмкин, партнер. Бездә кычаклашабыз да, кайткач тагын да кайнарланып, бер-беребезне яратышабыз. Шулаймы? Сиңа менә Рафаил белән шундый матур яшис, субханалла, машалла. Аның сиңа тәкъдим ясаган көне хәтереңдәме? Качан булды бу? Тәкъдим ясаган көне хәтеремдә. Чык миңа кияүгә дидеме? Июль 77-нче ел. Шулаймы? 40 ел менә безгә бу ел булды. Нәрсә бүләк итте шул көнне? Көне безгә бүләк итте. Бик матур алкалар. Бик матур алкалар бүләк итте. Алкалар йөзегә белән бүләк итте. Безнең бит бу ел Рубин туебыз булды. Менә Рубин алкалар. Рубин кашлар. Рубин алкалар. Рубин алкалар. Бу якларында төшерик әле. Карале, яшәгән саен бер-берегезне сөясезме, яратасызмы? Бик нык. Шулаймы? Бик нык. Әле ул сөю үзенә бер төрле. Аңлашу. Менә ничектер сөйләшеп утыру. Киңәшләшү. Ылгая, тагын да күбрәк икән. Сез инде урамга чыккач та бөтен кеше, әнә артист чыкты дип шулай әйтәме? Сез ничек менә булай гына китәсезме? Әй, мин артист дип кенә. Авыл халкымны бик яратам. Андый эш юк. Юкмы? Юк. Һәрбер кеше үзенең күрсәтендә артист инде. Артист. Шулаймы? Әле артист, әле терлек туарда асырыйсыз. Балалар бакчасында эшлисез. Ничек барсына өлгерәсез, җаным, Әминә? Хәзер юк инде. Хәзер юк. Юк инде, балалар бакчасында бетте. Ничек шулай өлгердегез барсына да? Куяннар да бар, помидорлар да бар, кишер ниләр, кыярлар да үстерәсез. Бөтенсе дә бармы? Бар, үрдәк дә бар, казлар да бар. Тормышка ашмаган хыялыгыз калдымы? Бармы хыял? Юкмы? Без ашып тора, әлхәмдулиллаһ шөкер. Барасы җиргән җиребезгә барабыз, ашсы килгән әйберне ашыйбыз. Канәгать, әлхәмдулиллаһ шөкер. Андый уй юк. Шулаймы? Тагын ничә яшькә хәле уйнарга уйлыйсың? Әле сиңа 25, тагын бер 60 яшькә хәле, шулай бит? Раил Илдарович белән иншалла исән сау булып, ул хуҗа булып, мин уйнаучы булып, Ходай биргән гомерне уйнарга язсын. Матур иттереп яшәгез, ярыймы? Без сезгә карап һаман сыкланыйк. Рәхмәт. Күз тимәсен, субханалла, машалла диик. Рәхмәт.